Кабат зур чирклейда гомер итүче милләттәшләр белән күркәм күрешү. Аның сәбәбе авылдашыгыз Мавлютов Али Фәритовичның матур туган көнен каршылады. Ихлас йөрәктән әлеге гомер бәйрәме белән аны яраткан тормыш иптәше Зөлфия, балалары Лилия, Илхам һәм Әминә, әти-әнисе Наҗия Абдулкадировна һәм Фәрит Амирович, кайнанасы Равиля Умяровна, кайнатасы Тукфат Кабирович, бар күңелләре белән янәшәгездә бүген булырга теләгән ерак Санкт-Петербург шәһәреннән бер туган сеңлегез Фахретдиновлар гаиләсе Галия, тормыш иптәше Али, балалары Рамил, Камил һәм Ибрагим, Чирклейдан абыегыз Айсә, тормыш иптәше Хава, уллары Үмәр, Усман, тормыш иптәше Раилә, оныклары Сәлимә һәм Камилә сезне котлыйлар. Сөекле улыбыз, балачактан син бик эшчән, тырыш булып үстең. Әтиең белән торып синең тырышлыгыңа таң кала идек. Башлаган эшеңне ничек кенә авыр булмасын, һәр вакыт азагына кадәр җиткереп эшләдең. Без сине нәсел дәвамчыбыз итеп тә, картлыгыбызда ышанычлы терәк итеп тә тәрбияләдек. Бүген, Аллага шөкер, син бар хыялларыбызны чынга ашырып, киленебез Зөлфия белән янәшәбездә яшәп, безнең бәхеткә 3 чәчкәбезне, оныгыбызны бүләк иттегез. Үз халал малыңны җыештырып, безгә хаш кылырга да нык ярдәм иттең. Әҗер саваплары, балакаем, язылсын иде гамәл дәфтәреңә. Үстергәндә сине артык назламадык балабыз. Егет ул дип, көчле булсын, бүген дә без торабыз. Ата-ананың бәхете ул тәртипле балалар. Менә хәзер үрнәк инде оныкалар алалар. Мең рәхмәт, газиз улым, тыныч картлыгым өчен. Бирсен Раббым тик шатлыгын, яшәргә бәхет көчен. Сөекле тормыш иптәшем Али. Менә инде бергә гомер итүебезгә 16 ел тулды. Шушы вакыт эчендә без бер-беребезгә ир белән хатын гына түгел, иң якын кешеләр булдык. Мине бәхетле хатын итә алганың өчен зур рәхмәт сиңа. Балаларыбызны бергә үстереп, картлык көннәреңә кадәр бергә барып җитик. Яратам дип кабатлыймын, ул оят сүзләрмени? Синдәй уңган ир атларга тия ул күзләрмени? Хөрмәтләп сине яшимен, иң әйбәт ир дөньяда. Насыйп итсен тату яшәп, кадерле ул алдада. Сөекле киявебез, кызыбыз сине сайлап алуына без бүген дә чиксез шатланабыз. Сер түгел, без сине нык хөрмәтлибез. Тырышлыгың өчен рәхмәт әйтәбез. Синең гаиләңдә бәрәкәт, хөрмәт тантана итә. Алга табада бу шулай булсын. Яраткан оныкларыбызны олы тормыш юлына бастырырлык, саулык исәнлеген бирсен Раббым сезгә. Уңдык шөкер кияүдән без, улыбыз дип йөртәбез. Аларны һәр чак кунакка без яратып көтәбез. Безгә дә ул әти-әни диеп кенә эндәшә. Кияүбез тик бәхеттә, хөрмәттә генә яшә. Бер тамырның 3 ботагы без, дип дәвам итәләр бер туганнарыгыз Галия һәм Айсә абый. Алиебыз безнең киң күңеллелеге, аз сүзле тик төпле эшле булуы белән аерылып тора. Ул һәр вакыт ярдәм итәргә ашыга. Аның кулларыннан гөлләр коела. Хәленнән килмәгән эше дә юк. Туганлыкның кадерен нык аңлый ул. Әти-әниебез янәшәсендә яшәп, аларны хөрмәтләп, тәрбиялиләр хатыны белән. Моның өчен аларга аерым рәхмәтебезне белдерәсебез килә. Айсә абыем белән алар көн саен күрешсәләр, безнең аралар ерак ул, дип дәвам итә Галия язмасын. Али абыем белән безнең арабыз 3 ел гына. Шуңа күрә без бергә уйнап үстек дисәм ялгышма. Ул гел мине яклап, саклап йөртте. Кайтасы иде шул матур балачакка, тик кызганыч булмыш ул. Ләкин бел кадерлем, еракларда яшәсәк тә, мин барыбер сезне сагынып яшим. Бер генә көндә сезнең хакта уйламыйча, сезнең өчен дуа кылмыйча үтми минем. Бер туган абый-сеңелләр дөнья куып яшиләр. Кай вакытта бик күпләре кадерләрен белмиләр. Шөкер Алла, әти-әни безгә тәрбия биргән. Бу абыең, бу сеңелең диеп бик нык сеңдергән. Шуңадырла йөрәк түренсез аласыз якыннар. Бүген менә котларга дип курдык матур табыннар. Кадерлебез, гомерләрең узсын матур җырлардай. Бәхетле бул, матур яшә, бар кеше сыкланырдай.
Hürmetli Ali Feritович, бар yakınlarınızın tileklerine biz de koşulabız. Hem maxsus sizge dip, turmuş ipteşigiz Zülfiye saylagan jırına yollayız. Bäxetli bulup, matur yaşagiz. Şakili yazımda ışradın tağımda Көңілді hislerini tarattın Бәхетім сен дейдің жаныма наз бердің Яраттым мен сені яраттым Сен менің бөлегім сен менің тілегім Қияшым язмышым юлымда Hürmetlep suyuğum бәғірімді Şağılsın bu мұңлы жырымда Сен менің бөлегім сен менің тілегім Қияшым язмышым юлымда Hürmetlep suyuğum бәғірімді Şağılsın bu мұңлы жырымда Сызылып таң атты хислерні уятты Ұнытылмай бәхетлі ул таңдар Шишмәләр жырлады таң Қызы тыңлады сайрап уянды былбыллар Сен менің бөлегім сен менің тілегім Қияшым язмышым юлымда Hürmetlep suyuğum бәғірімді Şağılsın bu мұңлы жырымда Сен менің бөлегім сен менің тілегім Қияшым язмышым юлымда Hürmetlep suyuğum бәғірімді Şağılsın bu мұңлы жырымда Йөрәгің жылысын, шатлықның ылысын Бирдің бит сен миңа гомергә Мөлләргә үрелеп, бәхеткә төрелеп Яша син бәгырем бу җирдә Мин синең бүләгең мин синең теләгең Кыяшым язмышым юлында Hürmetlep suyuğun bәгырем Şağılsın bu мұңлы жырымда Сен менің бөлегім сен менің тілегім Қияшым язмышым юлымда Hürmetlep suyuğum бәгырімді Şağılsın bu мұңлы жырымда Hürmetlep suyuğum бәгырімді Şağılsın bu мұңлы жырымда Бүгінгіге тәмам, келесі ұшырашуларға қадар сау болыңыз.